Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Чаллыда коронавирус белән авыручылар саны 400-дән артып китте. Юлларда саннар ничек үзгәргән? Бүтән уңыш су астында. Чаллы янындагы бакчачыларны су баскан. Зыянны кем каплар? Соңгы коңгырау онлайн. Имтиханнар тәмамлангач чыгарылыш кичәләре булырмы? Коронавируска каршы көрәш буенча республика оператив штабы мәгълүматларына караганда 25 майда Татарстанда COVID-19 белән зарлануның 62 яңа очрагы теркәлгән. Чаллыда соңгы тәүлек эчендә авыруның 10 яңа очрагы ачыкланган, 25 очрак узган ял көннәрендә. Шулай итеп, 25 майга Татарстанда коронавирус юктыручыларның гомуми саны 2849, Чаллыда авырулар саны 405-кә җиткән. 566 шәһәрдәшебез медицина күзәтү астында. Шәһәрнең сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Александр Николаев хәбәр иткәнчә, Чаллыда барлыгы 109 кеше сәламәтләнгән, 3 кеше вафат булган. Шәһәр стационарларында коронавирустан 50 кеше дәвалана, 6 пациент авыр хәлдә. Калган пациентлар өйдә, аларда авыру җиңел яки симптомсыз формада уза. Татарстанга башка төбәкләрдән килүчеләрне үз изоляцияләү өчен обсерваторга җибәрмәячәкләр. Татарстан Республикасының премьер-министры Алексей Песошин кирәкле документка кул куйды. Шул ук вакытта үтәлергә тиешле шартларда билгеләнгән, килгән кеше үз илендә 2 атналык обсервация узса яки аның инде чирләгәнен дәлилли торган документы булса, әгәр дә килүченең коронавирус анализының тискәре нәтиҗәсе булса, бу очракта үз изоляцияләү мәҗбүри түгел. Укучыларның елмаюлары, әтиәннәрнең күз яшьләре һәм педагогларның хис тойгылары быел булар барысы да онлайн режимда гына үтте. Чаллыда уку елын 5322 9 сыйныф һәм 2115 11 сыйныф укучысы төгәлләде. Алда имтиханнар һәм чыгарылыш кичәләре. Чаллы укучылары бу чараларга ничек әзерләнә? Чыгарылыш сыйныф укучылары белән хәбәрчебез очрашты. Истәлекле альбом өчен фотосурәтләр әзер, чыгарылыш кичәсенә планнар төзелде, имтихан тапшырасы гына калды, ди Данил Марданов. Бу вакыйганы ул үзенең сыйныфташлары белән зарыгып көткән, әмма эпидемиологик хәл аркасында планнарны үзгәртергә туры килгән. В этом году выпускной какой-то специфичный выходит. Нам говорят, что выпускной может пройти онлайн, то есть в Zoom. Как-то, не знаю, это другие эмоции. 11 лет ждали именно такого исхода, чтобы была такая радость от выпускного. Но что-то как-то не так. Соңгы кыңгырау онлайн форматта үтте. Трансляция иртәнге сәгать 10-да Россия Мәгариф министрлыгының рәсми битендә башланды. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен әзерләнгән төрле флешмоблар һәм конкурслар, танылган блогер һәм әйдәп баручы алып баручылар бәйрәм кәефе өстәде. Котлауларга Мәгариф министры Сергей Кравцов та кушылды. Уже к 15 июня вы сможете получить школьные аттестаты. И мы обязательно сохраним возможность всем, кто это заслужил, своими знаниями получить аттестаты с отличием, золотые медали, которые так ценны в традициях отечественной школы. Чыгарылыш кичәләре ничек оештырылачагы әлеге билгеле түгел, шулай да укучылар җылы очрашуга өметләнә. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бердәм дәүләт имтиханнарын үткәрүнең графигі да билгеләнде. Россия мәктәпләрен тәмамлаучылар аларны 29 июньнән тапшыра башлый. Быел БДИны вузларга укырга керергә теләүчеләр генә тапшырачак. Калган чыгарылыш сыйныф укучылары аттестатларны имтихансыз алырга мөмкин. Расписание буенча география, рус әдәбияты, информатика 29 июньгә билгеләнгән, профильле математика 6 июльгә, тарих һәм физика 9 июльгә, җәмгыять һәм химия 13 июльгә, биология һәм шит телләр буенча язма имтихан 16 июльгә, 18 һәм 20 июльгә шит телләр буенча телдән имтихан. Балалар майданчыгында куркыныч, шәһәрдәшләребез сабыйларның сәламәтлеге өчен борчыла. Чаллы ТВ кайнар элемтәсенә 59 комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, ишек алдында уен элементларында балалар еш җәрәхәтләнә. Идарәче компания шикаятьләргә җавап бирми. 59-08 йорты 2000 елда файдалануга тапшырылган. Балалар мәйданчыгының уен элементлары иске, уаттык, бирдә уйнау куркыныч.
Очень много детей. Мы хотели бы, чтобы нам обновили площадку. Вот вчера даже мы с дочкой хотели покататься на качели, она была сломанная. Бирде яшәүче әтиәниләр иске тауны сүтәргә сорый, берничә бала бик нык җәрәхәтләнде диялар. Шуалар балаларына шунда бер ике кыз уже балалар ушып төшеп шундан аякларын, кулларын сындырдылар. Ана бу кортканы мин, например, алып барга тырыйм да дөрескә пластмассовый горка койдырып тырыйм. Торакчылар тауны алып куярга ашыкмый, ул тиешле хәлдә диләр. Оты куен элементлары да шактый. Таганнарда утыргычлар юк, карусель эскәмиягә әйләнгән. Без идарәче компанияны сюжет төшү турында кисәткән идек. Җирле халык сүзләренә караганда, нәкъ менә безнең шалтыратудан соң торакчылар урынга килгәннәр. Эскәмияләрне ремонтлаганнар, буяганнар, ком китергәннәр. Әмма монда комны куюк, шуңа күрә аны өеп кенә калдырганнар. Идарәче компания вәкилләре аңлатканча, яңа комлык тиздән барлыкка киләчәк. Шулай ук калган уен элементларын да ремонтлаячаклар. В плане у нас стоит замена, установка новой песочницы, плюс получается покраска детской площадки, покраска урн, мафов и плюс завоз нового песка. Это будет все сделано в этом году. Часть скамеек урн мы уже покрасили, осталось нам покрасить только, получается, за неделю у нас еще время есть. До 29 числа мы покрасим детскую площадку. Быел 9-08 ишек алдында яңа балалар мәйданчыгы булмаячак. Киләсе елга бирдә безнең ишек алды республика программасы буенча зур төзекләндерү уздырылачак. Эльвина Андреева, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне дә берәр нинди проблема бер часа кешаптаклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Шалуда bir юлы бережок һәм энергетика бакчачылык ширкәтләрен су баскан. Шул сәбәпле җиләк җимешләр һәм башка утыртылган уңыш су астында калган. Бакчачыларга зыянны кем түләячәк? Лилия Гатин ачыклады. Это вот вода заходит уже на улицу Прибрежная. Улица затапливается. А это вот видно Подгорная правая. Бу кадрларны энергетик бакчачылык ширкәтендә яшәүчеләр төшергән. Язмада күргәнчә урамнар, бакчалар, беседкалар һәм теплицалар барысы да су астында калган. В баню не зайдем, по колено вода. В туалет у нас уже мы не ходим, все свое в город увозим. Сами видите, что у меня творится. Саженцы купила на 3600. Это какой мой материальный ущерб, кто мне его возместит? Су әле дә килә, резин итекләрсез бер каяда барып булмый. Энергетик бакчачылык ширкәте рәисе Галина Севастьянова 21 ел эшләү дәверендә бу 3нче су басу ди. Соңгы тапкыр бу хәл 2015 елда теркәлгән. На момент затопления, я тоже скажу, приблизительно было подтоплены дороги, вот эти две, и участков 15-20 были подтоплены. А на сегодняшний день у нас уже 77 получается участков. Дамба эшләмәве моңарчы да булган иде ди бакчачылар. Турбаны ремонтлаганнар, әмма аның клапаннары әле дә су басымын күтәрә алмый. Гидрокорылма 1979 елда төзелгән һәм шуннан бирле яңартылмаган. Простая истина. Поставить насос и откачать, и больше ничего не надо. Все, ничего не надо больше. Бакчачылык ширкәтләрен су басу белән республика прокуратурасы кызыксынды. Хәзерге вакытта бу эш буенча тикшерү бара. Надзорное ведомство проверит соблюдение прав граждан, владельцев пострадавших дачных участков. Кроме того, будет дана оценка действиям муниципальных властей на предмет организации и осуществления мероприятий по защите населения и территории муниципалитета от чрезвычайных ситуаций природного характера. Также будут проверены вопросы обеспечения инженерной защиты прибрежной зоны, подверженной негативному воздействию Нижнекамской ГЭС. В случае выявления нарушений законов прокуратура примет все необходимые меры реагирования. Дамба шолы балансында әмә безнең төшерү төркеменә әлеге хәл буенча башкарма комитетта ачыклык кертмәделәр. Без вакыйгаларның барышын күзәтеп торачакбыз. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Сәүдә сәнәгать палатасында бакчачылар комитеты оешты. Әлеге аңа Тукай районында урнашкан 8 бакчачылык ширкәте кергән. Бу берләшмә бакчачылык җәмгыятьләренә төрле яклап хукукый ярдәм күрсәтүгә рәисләрнең дә, гади бакчачыларның да мәнфәгатьләрен яклау максаты белән оештырылган. Исегезгә төшерәбез, хәзерге вакытта шәһәрдә һәм Тукай районында бакчачыларның мәнфәгатьләрен кайгыртучы 2 ассоциация эшли. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
Сеть «Халяль-Пекарен» вкусные традиции ежедневно радует горячей выпечкой. Для вас пироги и торты, пельмени и манты ручной лепки, и все это с доставкой на дом. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.